Selam nani dostlarım, isen ve 2021 yıl tıklı oyağın bilen. Min Naila Slavina. Min Әминә Юсупова. Min abıyız Ramil Şarapov, yana yılda Балалы Солянканың яңа шығарылышын қарағыз. Яңа йылга кирдек. Күп хәбәрләр алып килдек. Әйе, нәрсә қарап тұрасыз? Сезге де қызықма олайса, Балалы Солянка хит-парадын қарағыз бүгін балаларының хыялларын барларбыз. Наилә, сен мені не волновай. Та қоя кетесің енді. Мин супер хит әзерлим. Наилә, без көтәбез сине. Көтәбез. Барыр дөньяда күпләрне сакландырган шәһәрләр. Безнең өчен кадерледер Казан дигән гәһәрләр. Казанның арчишмәсе бардыр синең серләре. Урамнарында рухланып йөргән туган кишләре. Урамнарында рухланып йөргән туган кишләре. Шушы қышқы күндә қазір жәмәғат шондай қызу болашақ. Бездә шәп премьера. Менә үзегез карагыз. Шатлыклар алып келсен. Бәхетле булсын. Амелияның теләкләре белән таныштык. Әйдәгез тизрәк үзен карыйк.
шаққанда сен ұқтыртқан бірлігін бірлігінім бірлігін сен бейті менім біргінім бірлігінім бірлігін сен бейті менім біргінім кеше түнлі түшлерімді сені көрдім біргінім мен талимыш әсен жаным қоя қара бірлігін бірлігінім бірлігін сен бейті менім біргінім бірлігінім бірлігін сен бейті менім біргінім Біздің хит-парадыбызда бірсіннен бірсі талантлы йылдызшықларыбыз орын ала. Ширатта Азалия Яфясова. У бүтін кішіге де бәхет тіле. Болдырғанар өзейді су бойында талықта юса жерлерде адаштым суқмақ іздеп бардықта Yeah.
шишмә башын улаклар куяр эшен шул шишмә буена килен сабырлык җыяр эшен таңнарга чыгып эзләсәм томараман шишмә башын кайда безнең шишмә Сайрайдар минем сандугачым Кайда безнең шишмә дие Сайрайдар минем сандугачым Тагын бер резидентыбыз Риана. Аның теләкләрен бик күп. Әйе, бик күп. Иң беренчедән ул сезгә дә, безгә дә исәнлек, саулык теләй. Яшны бердә санап тормый шундый шаян нәнәем. Җитезлектә ала тиңе кулы көнчәнкәем. Эх, нәнәй, нәнәем, бигрәк яратам сине. Мәнгә шулай яшәле, сөеп иркәләп мине. Эх, нәнәй, нәнәем, бигрәк яратам сине. Мәнгә шулай яшәле, сөеп иркәләп мине. Акыллы умылган булырга ничек дөнья көтәргә. Һәр мизгелдә бәхет итеп өйрәттең син яшәргә. Эх, нәнәй, нәнәем, бигрәк яратам сине. Мәнгә шулай яшәле, сөеп иркәләп мине. Эх, нәнәй, нәнәем, бигрәк яратам сине. Мәнгә шулай яшәле, сөеп иркәләп мине. Әйткән сүзен догаларын үзен кебек акыллы. Син нәнәем кояшка тиң йөзен якты ягымлы. Эх, нәнәй, нәнәем, бигрәк яратам сине. Мәнгә шулай яшәле, сөеп иркәләп мине. Эх, нәнәй, нәнәем, бигрәк яратам сине. Мәнгә шулай яшәле, сөеп иркәләп мине. Сабый баласыман сизем үземне синең янда. Бишек җырын далаларын тирбәләм минем җанда. Эх, нәнәй, нәнәем, бигрәк яратам сине. Мәнгә шулай яшәле, сөеп иркәләп мине. Эх, нәнәй, нәнәем, бигрәк яратам сине. Мәнгә шулай яшәле, сөеп иркәләп мине. Эх, нәнәй, нәнәем, бигрәк яратам сине. Мәнгә шулай яшәле, сөеп иркәләп мине. Мәнгә шулай яшәле, сөеп иркәләп мине. Веснушки кызы Сәмирәгә тукталый. Сәмирә күңел тынычлыгы тели.
Әйе, күңел тынычлыгы тәмле ашап, тәмле йоклык ди ул. Su çeşitli buynarka Oy canım sularda Su çeşitli buynarka Bakşalarga kıresin Güllerge uğrilesin Bakşalarga kıresin Güllerge uğrilesin Gülge korip Sina korip Sin matur көрінесің Oy canım kız nurum Sin matur көрінесің Kitəmin tüsüb itib yertirmən Ay canım kırpəgən Bir şey minə bir tügən Su çeşitli buynarka Oy canım sularda Su çeşitli buynarka Oy canım sularda Su çeşitli buynarka Oy canım sularda Su çeşitli buynarka Яхшы билгеләр генә телик. Саулык, сәламәтлек. Кем бу дип уйлыйсызмы? Ул Миргаязовлар гаиләсе. Рәхмәт. Аллаһ Тәгаләнең амин дигән вакытына туры килсен. Беләнен яшер
Хәзер менә Веснушки төркемнән бер кычак теләкләр кабул итеп алыгыз әле. Сау булыгыз, җырлап яшәгез. Sihri dünya, yanda dostlar, tuğanlar, gökte kıyaş, şerde şeşek. Matur bir, matur dünyalar, dünya matur, siz bulanğa. Dünya matur, biz bulanğa. Әминә бөтен ширләр узган елда калсын дип теләгән. Быел бөтен кешегә сәламәтлек тели. Җәй көне диңгезгә барырга хыяллана. Köянтә-чиләкләрем насып, тестан
да яшәүләрнең бәхет икәнен беләм. Алла гөлем, гөл чәчәклем, көянтә-чиләкләрем. Кабул булсын, әйтелгән теләкләрем, теләгән теләкләрем. Алла гөлем, гөл чәчәклем, көянтә-чиләкләрем. Кабул булсын, әйтелгән теләкләрем, теләгән теләкләрем. Кабул булсын, әйтелгән теләкләрем, теләгән Хәзер Раянаны каршы алыгыз. Раянаның чыгышын күптәннән көткән идек без. Раяна шәп җырын башкара. Сандугачлар ияләшкән су җиргә миләшен, сагнуларым бәдәрәле сине күреп сөйләшәм, сагнуларым бәдәрәле сине күреп сөйләшәм. Тала, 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 тала икән беләгән, нигә тала, нигә яна икән минем йөрәгем, нигә тала, нигә яна икән минем йөрәгем. Агыйдәгә басмас алдың кайның сәлакына, яннарына барыр идем кош булып сайрап кына, яннарына барыр идем кош булып сайрап кына. Тала, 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 тала икән беләгән, нигә тала, нигә яна икән минем йөрәгем, нигә тала, нигә яна икән минем йөрәгем. Агыйды суы тирбәле уртасында сап булса, суы салсаң калкып чыгар безгә насыйп яр булса, суы салсаң калкып чыгар безгә насыйп яр булса. Тала, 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 тала икән беләгән, нигә тала, нигә яна икән минем йөрәгем, нигә тала, нигә яна икән минем йөрәгем. Яна яна көңіл қаны егірті, тыпырдатып бейірішін жыларым сіні кітті. Тала-тала бәлігім деп сіні өдірішме, яна яна ерекесі, яна түміш кезерге. Тала, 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 тала икән беләгән, нигә тала, нигә яна икән минем йөрәгем. Тала, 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 тала икән беләгән, нигә тала, нигә яна икән минем йөрәгем, нигә тала, нигә яна икән минем йөрәгем. Кәримәнең телекләрен изге.
Сеңелкәш теле икән. Сеңелкәш теле икән. Кәримә, бөтен хыялларың, теләкләрең кабул булсын. Әтиәнеңә дә әйтеп куя. Так, birinchi o'rin iyasi. Biraz sabırlık. Tek başta bütün qatnaşuvchilarni barlab chiqing. Tugan teli Matur tel etkemen kemning tili Bakşalarda şaşık atta seni tırtkan dirligan Bakşalarda şaşık atta seni tırtkan dirligan Dirliganım birligan Sindi teminem berginem Birliganım birligan Sindi teminem berginem Koyda bizning şişmediye Soyraydır minem sanduğaşan Akılla umılan bulurga Nişik dünya kütərgə Her mizgüldə bəkütü tüpürəttін sen yaşarga Nənəyəm bigrək yaratam seni Heydə irkəm olub baram şişmələrgə sularga Heydə irkəm olub baram şişmələrgə sularga Şişmələrdən su alğanda su şəşərdi buynarga Oy canım sularga su şəşərdi buynarga Oy
Кариночка 2020 елның узып китүенә бик тә шат. Бу ел яңа сюрпризлар көтә. Карина экраннардан моңлана. Каникуллар дәвам итә, без дә ял итик, төгәл 7 көннән соң күрешербез. Мин Әминә Юсупова. Мин Наиля Славина. Мин абыйгыз Рамил Шарапов. Нәрсә дип әйтик инде, әйме? Пока-пока!